Былтырғанға қаршы жидді кіреш. Қора китапқа кіртілген сәлемәтлікке зарарлы үсімлік соңғы елларда Татарстан территориясында актив үсә. Былтырған түйіге әттен елқынсына сулы шыш барлыққа келе. Күзге суы кірсе кішінің суқыраюына, хәтті өліміне де кетірге мүмкін. Қорқыныш үсімлікні әліге бүтінлей бітіру мүмкін түгел. Әміне алдан сақлану шараларын түгел үтәп була. Совет шырында малларга ашату үшін балтырганны махсус үстергәннәр. Ул тиз үсә, яфраклары зур, силоска менә дигән үсемлек дип саналган. Балтырганның Состава-Ворский дигән сортын икәннәр. Биктау районындагы авыл хуҗалыгы предприятиесендә дә балтырганны күпләп үстергәннәр. Соңгы елларда бу культура турында онытканнар. Тик кешеләр сәламәтлегенә куркынычлы үсемлек буларак, ул үзен әле дә сиздереп тора. Балтырган тирәвендәге барлык үсемлекләрне, хәтта агрессив чүп үләне дип саналган кычытканны да басып ала. Ташанды хуҗалык территориясендә балтырган киң таралган. Гомумән, балтырганның таралу үзәге булып Биктау районы санала. Үсемлек вакыт узган саен тарала, яңа урыннарны биләп ала. Ел сайын без махсус карта төзибез. Быел зарарлы үсемлек мәйданнары республиканың 30 районында теркәлгән. Барлыгы 1152 гектар. Бу алдагы еллар белән чагыштырганда 100 гектардан артык. Соңгы 10 елда балтырган 10 тапкырга арткан. Ул яңа территорияләрдә тарала. Кешеләр сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Состава-Ворский балтырганы суындагы зарарлы матдәләр. Кумарин һәм фуракумарин тирене ялкысындыра, сулы шыш барлыкка китерә. Бу матдәләр организмның кояш нурларын кабул итүгә сизгерлеген арттыра. Ультрафиолет нур йогынтысында еш кына үзенчәлекле тән пешүләре дип аталучы таплар барлыкка килә. Иң куркынычы, балтырган суы күзгә керсә, кеше сукраерга да мөмкин. Балтырганга төшкән иртәнге ишек тамчылары да куркынычлы. Яланкул белән бу үләнгә кагылмаса кирәк. Балтырган үсемлеге нигездә елга буйларында, торак пунктлар территорияләрендә киң таралган. Аларны югыту буенча төрле ысуллар кулланыла. Кайдадыр химик аламнарны кулланырга була, кайдадыр ярамый. Балтырганны юк итүнең иң нәтиҗәле ысулы механик алам. Үсемлек 20 см биеклеккә җиткәнче саклагыч киемнәргә киенеп, көрәк белән төбен казып алырга кирәк. Тулырак тәкъдимнәрне интернетта табарга мөмкин. Әлеге зарарлы чүп үләннәренә каршы көрәш буенча һәркем файдалана ала торган алымнар бар. Республика авыл хуҗалыгы һәм азатлык министрлыгының балтырганны юк итү буенча махсус программасы бар. Быел аны гамәлгә ашыруга 25 миллион сум акча бирелгән. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.